Аузубиллахи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Hörmətli din qardaşlar, yaqdaşlar, dostlar. Elhamdülillah, Allah Teala bizge selametlikni emanet etip kıldı. Şuna göre biz sağlarga tiyişmiz. Şulay da kişi ağırtmışa, durmay, türlü haller bula. Şuna göre biz Allah'ın rahmeti bilen bir kardeş, dostum, şunda varıp kayttı da Rayla bey, senin problemalar bilen, bağırlarım bilen şunda gelip leşit sitirge gerek dedi. Çünkü bana kelmesen anlatıp bitirip bulmaydı. Şundan sonra ben Reşat sittim de Allah'ın yardımı bilen Alişir Hazret bu şifahanenin ol baş tabibi iş ona şaltırattım. Da bizimden analizlerini jiberdim. Ol gel dedi. Bağırında ol sırası diagnozlarında koydu jiravay gepatoz. Şuraya gerek, обязательно ощущение gerek. Ola ощущение turunda kitaplar da oku başlaganım bari. Şuna göre men Reşat sittim de Allah'ın yardımı bilen niyetledim şunda kilerge hem şunda geldim. Allah'ın rahmeti gelip düştü. Gelip düşüge Özbek halkı bek көркем, бик қонақшыл халық. Алар біздің сумкаларны тартып алып, қолдан Аллахның рахметі белән машиналары белән алып килеп, ашатып, пешертеп, намаз оқытып, төнне булса да шушында китереп, бүлмәгә хәтле кертеп куйдылар. Аллахның рахмәте. Монда персонал, әлхәмдүлилләх, каршы алды. Бик яхшы, условиялар бик яхшы, бик чиста, бик мыкты. Гыйбадат кылырга да урын бар. Самый главный, минем инде күп кенә проблемаларым бар, аякларым да ортадыр, пешен белән, ашау белән, вес җыю белән. Әлхәмдүлилләх, әкренләп минем пешенем дә чистарды. Подробностьларын бөтенесен аңлатып бетереп булмый. Ашказаннарым чистарды һәм дөрес эшли башлады. Күпкә сар язым бар иде. Менә ул күрсәтеп тә алам. Күпкә кимеде. Әлхәмдүлилләх. Дөрес туклану нәтиҗәсе һәм ощущение нәтиҗәседер дип беләм. Скипидарный ванналар бик яхшы булды. Аның артыннан бик яхшы хис иттем. Сөлек, моңарчы сөлек тә куйдырганым юк, ишеткәнем бар, куйдырасым килеп йөри. Сөлөкне дә бик профессионалны һәм бик яхшы итеп куялар. Хиджамы бик профессионалны, әлхәмдүлилләх, Абу Бакыр кардәш куя. Терапевт, аның әтисе Шәүкәт хәзрәт бик яхшы итеп аңлата. Рус телендә дә аңлата. Үзбәкчә дә аралашып алабыз, әлхәмдүлилләх. Шуңа күрә монда килеп, килгәнемә үкенмим һәм бик яхшы хәзерге вакытта шул хәтле җиңел организмыма. Тагын да шулай булсын. Әлхәмдүлилләх, миңа Аллаһ Тәала ның бүләге булды бу, әлхәмдүлилләх. Теге бер килдем дә бөтен нәрсәне дә эшләп бетердем генә түгел. Аны килгәндә үк сразу әйтте. Бер уровеньга булса да күтәреп булачак, иншалла, пешеннең дәрәҗәсен диде. Шуңа күрә ташлар да бик күп чыкты, әлхәмдүлилләх. Простатага, мин даже үземнең простата бар икән дә белмидем, сөлекләр куйгач, ул минем бик җиңеләеп китте. Икенче төрле тышка да җыри башладым, әлхәмдүлилләх, шөкер Аллаһка. Шифаханәгә килсәгез, бу Үзбәкстан шәһәре Наманган, халкы бик күркәм, бик ягымлы. Райхан шифаханәсе, килсәгез, үкенмәссез. Инде миннән күп кардәшләр дә, күп дуслар да сорый башлады, әлхәмдүлилләх. Мин теге
андый репортажлар бия белмим, теге просто үзләре өчен калдырыгыз дигәч, мин матур итеп сөйли белмим, сөйли белгәнемне сөйләдем. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер Аллаһка. Ассаламу алейкум.